Абағаға баға башын бәрдім бағанаға абағаға башын бәрдім бағанаға абағаға башын бәрдім бағанаға абағаға башын бәрдім бағанаға. Юк, Исмәгыйль, мен сенікі бола алмайм. Біз Хәлил белән вәгъдәләштек, Исмәгыйль, мен сенікі бола алмайм. Юк, Исмәгыйль. Хөрмәтле тамашачылар. Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Бүген хәерле сәгатьтә тапшыруында кунакта Явыз Исмәгыйль, Йосыф, Алмашвар, Әбүзәр, Хәлил һәм башкалар. Хөрмәтле тамашачылар, бүген бездә кунакта гаҗәеп талантлы артист. Сез инде аны спектакльләрдән генә түгел, нәфис фильмнар аша да беләсез. Аның рольләре бихисап һәм без бүген шуның турында сөйләшербез. Бүген кунакта Габдулла Кариев исемендәге Казан Татар дәүләт яшь тамашачы театры артисты, Татарстанның атказанган артисты Илнар Низамиев. Әссәламу алейкум, Илнар абый. Ва алейкум ассалам. Сезне күрүебезгә бик шатбыз. Кайсы рольләрегезне атамый калдым, әйтегез. Күбәләләр, мен Фатиха Мирхан. Дөрес, Фатиха Мирхан. Әлбәттә, рольләр бик күп. Иң беренче форсаттан файдаланып, президент шуны әйтәсем килә, бик зур рәхмәт. Шушы мин беренче шуны әйтик, күптән түгел генә ишеттем, менә шушы канал бар икәнен. Хозур исеме дә бит әле инде бик матур, дини һәм инде тәрбияви яктан бик матур телеканал. Һәм инде шушы каналга чакырганыгыз өчен сезгә шәхсән бик зур рәхмәтемне җиткерәм. Һәм мин канатланып очып килдем, үземнең шәкертләрне калдырып, әйтәм, кая киләм, килмичә булмый. Һәм инде бу тапшыруга чакырган өчен тагын бер кат рәхмәт. Рәхмәт үзегезгә килгәнегез өчен, шәкертләрдән арынып спектакль репетицияләрне Репетициялардан аерылып. Рәхмәт килгәнегез өчен. Бүген бик кызыклы тапшыру булырга ошап тора, Аллага тапшырып башлыйк алайса. Илнар абый, менә Коръән Кәримнең бер сүрәсендә ир һәм хатын бер-берсен хөрмәтләп, хакларын ригая кылып, Аллаһ кушканча яшәргә бурычлы дигән. Сезнең гаилә менә шушы таләпләрне үтәп яши дип әйтә аласызмы? Әлбәттә, мин бүген көндә иң бәхетле кеше. Минем гаиләм бар, минем балаларым бар. Аллаһка шөкер, исән-саулар. Һәм инде һәрберсе алар безнең dini tərbiyə alalar deyib әйтәсем килә. Дөресен әйтик, без инде Советлар Союзы дип әйтик, мин дә шул замана балалары. Шулай да безнең мин ишле гаиләдә үстем. Без хәзер исәннәре 5 бала калдык, 8 идек. Урыны җәннәттә булсын. Әнием инде безгә тәрбияне дөрес бирде, әтисез үсәргә билде миңа. 3 айда вакытта мин әти үлеп киткән. Һәм инде әни безнең нәрсә әйтәсем килә, тәрбияләгәндә ул теге намазда булмаса да, әлбәттә ул менә ничек дип әйтик, дөрес тәрбия бирде безгә, һәрберебезгә. Хатын-кыз буларак та ул безгә аннары абыйларыгызны тыңлагыз дип, абыйларның өлкәннәрне хөрмәт итәргә. Өлкәннәрне хөрмәт итәргә кешеләрне. Һәм инде ул тәрбияне бирүе дөрес иде. Ул безнең әни ничек дип әйтик, дөрес тәрбия бирүе ул безнең нәрсәдә чагыла. Ул балаларга бер вакытта да кычкырып бер сүз әйткәне булмады. Менә мин хәтеремдә ничә үсеп җиткәчтәге әйтә торганым. Хәзер балаларга әйтәм, үзебезнең шын хатын-кыз иде. Аның хәзер безнең авылда да белгән кешеләр бөтенесе сокланып, матур иттереп сөйлиләр. Менә шушы Син әйткән менә шушы ул гаиләдәге шушы мөнәсәбәтләр дәвам итә. Ул Аллаһка шөкер дип яшибез. Әлбәттә, балаларны тәрбияләгәндә шушы тәрбияне онытмаска тырышабыз. Лилия апа бит инде ул яулыктан йөри шулай бит. Үз актриса булуга карамастан, менә Лилия апа булса, аңа бирер идем бу сорауны, сезгә бирим әле. Менә кыенлыклар тудырмыймы эш вакытында менә шушы? Нинди кыенлыклар тудырмый. Менә без Аллаһка шөкер дибез. Чөнки Лилия намазда 5 вакыт намазын калдырмый, Аллаһка шөкер, шәкертләр дә тәрбияләргә өлгерә. Институтта да һәм училищеда да, театрда да рольләре Аллаһка шөкер бик күп һәм бик яратып карыйлар, аның образлары бик үзенчәлекле. Һәм инде әле аның өстенә бит балалар да бар. Балалар
Күп балалы гаилә. Күп балалы гаилә. Өчәү генә инде. Шулай да инде күп балалы дип атала инде хәзерге көндә. Өчәү генә. Һәм инде аларга да тәрбия бирергә өлгерә. Хатын-кыз буларак, инде ират буларак инде миңа тәрбия бирергә туры килә. Әлбәттә инде егетләргә. Менә минем улым улысы малай Искәндәр, уртанчысы Айсылу, төпчеге Исмәгыйль. Исмәгыйль. Аның без Искәндәргә Искәндәр инде зур, 18 яшь. Субханалла. Аларга исем кушканда нәрсәләргә таяндыгыз? Менә Исмәгыйль ул ничектер сезнең образыгыз белән аваздашмы? Менә дөрес әйтәсез, Исмәгыйль минем беренче рольләремнең уйнагандагы, шалда эшләгәндәге образларга килгәндә Исмәгыйль, ул Сүнгән Йолдызлардан Исмәгыйль. Аннары Ул инде уңай образ. Уңай образ. Һәм инде Галиябанудагы Исмәгыйль. Менә Исмәгыйльне кушканда минем әзрәк роль керде. Чөнки мин Лилиягә әйттем инде, әйдә Исмәгыйль дип кушыйк дип шулайрак инде әзрәк. Исмәгыйль сезне театр сәхнәсенә алып керде. Исмәгыйльләр сезгә уңыш алып килде. Улысын, иң улысы. Ансын инде безнең Искәндәр. Аңа инде без җиңүче булсын дип, без ике ике вариант бар иде. Или Йосыф, иң беренче минем шо Йосыф роле булды инде. Узарны шалда да уйнарга туры килде, Казанда да Йосыф образы. Искәндәр дип. Искәндәр җиңүче булсын дип, Искәндәр дип куштым. Илнар, бөтен образларга карата балалар куша башласаң, монда бит инде 3 бала белән генә чикләнеп калмаска туры килә, шулай. Әбүзәрләр, Фатихлар, әллә кемнәр, Хәлилләр булырга тиеш монда хәзер. Менә ансы белән килешәм, ләкин беләсең ничек без образларга туры китереп исем кушмадык. Менә уйланып йөрисең бит инде, менә тамашачы бит инде ул күрәдер образларда. Безнең инде олы малай туганда без фестивальдә идек. Йосыфны уйнагач, дипломнар бирделәр дә, шунда әйтеп куйдылар инде тамашачы Йосыф дип кушасыздыр инде. Артистлар да бөтенесе юк дип уйладык та инде без Искәндәр дип җиңүче булдык. Кызга инде әлбәттә анысы тоже шулай ук тарихы бар. Аны инде без Лилия кушты. Менә анысы Айсылу. Ул безнең 12 яшьтә. Һәм инде менә хатын-кызда нинди матур сыйфатлар бар, барысы да безнең Айсылуда. Чөнки безнең абыйсы да, мин дә беребез аны әлләмибез, без аны назлыйбыз, яратабыз. Чөнки ул Айсылу, чөнки аны яратырга кирәк. Хатын-кызны гомумән яратып, хөрмәт итеп яшәргә кирәк. Берсенә 18, икенчесенә 12, кичкенәсенә 9 яшь. 9 яшь. Субханалла, зурлар инде. Инде зур, ул менә безнең зурысы инде төпчегенә 9 яшь, һәм инде ул без аңа һәрбер бала үзенчәлек. Һәрбер бала үзенчә шәхес. Шаккатырлык әйме? Бер үк гаиләдә тәрбияләнәләр, бер үк тәрбия алалар, бер үк әти-әни үстерә. Өчесе өч төрле. Өч төрле. Әмма ләкин менә шуны әйтәсем килә. Балаларга тәрбия биргәндә баланы шәхес буларак тәрбияләргә кирәк. Менә ансын аса кирәк. Бу без аны инде теге тормыш тәҗрибәсе белән алабыз, чөнки менә төпчегеннән күзәтеп карап торабыз без Исмәгыйльдән. Biz аны бик сирәк төзәтәбез. Ул үзенчәлекле, үз дөньясында яши. Әйтик, спектакльләрдә рольләр уйный икән, төзәтергә тырышмыйбыз. Без аңа әйтәбез, менә син үзең ничегрәк уйлыйсың, менә монда ничегрәк эшләр идең. Без аңа төзәтеп карыйбыз, ул аны эшләми. Үзенчә генә эшли. Режиссер абыйсы кушса? Режиссер абыйсы кушса да, ул үзенчә эшли. Менә шундый аның бер ягында характеры ул, бәлкем ул бик яхшы да түгелдер. Ну, миңа калса аның плюс ягы күбрәк. Менә күптән түгел генә бөтен нигә шаулатып бит инде Татарстанга, Россия шаулатып, хәзер менә Зөләйха күзен ача дигән фильм төшерәләр. Касимовка чакырдылар балаларны, шулай бөтенесендә инде. Мин өйрәтмәдек, бу сүзләрен карада кирип китте инде. Җибәрмәләр, көне буе тоттылар да, режиссер әйтте инде. Сез инде бит артистлар гаиләсе, ничек сез буны өйрәтмәдегез? Менә ди төрле түгәрәкләргә йөреп балалар бозыла бит инде. Театральщина дигән нәрсә килеп чыга. Мондый нәрсә анда юк ди. Ничек алай? Мәйтәм, менә без аңа шулай өйрәтмибез, мәйтәм, менә үзенчәлекле. Һәрбер балага теге бала дип карарга ярамый. Аның белән шәхес дип, аның белән бер тигез сөйләшергә кирәк. Аның фикерен тыңларга кирәк. Менә шулай тәрбия менә балалары булган гаиләләргә бөтенесенә
Менә шундый киңәш түгел инде, менә шундыйрак минем фикерем үзебез. Киңәш инде бу. Менә миңа киңәш булды инде бу. Рәхмәт Илнар абый. Менә, дөрес. Бездә бит малай үстереп Вай, ятабыз. менә субханалла, менә бит малайыгызга һәр вакытта да төзәтмәгез үзенчә үз ни белән яшәсен. Һәм ул нидер юлга Ләкин аңа иркенлек бирсәң, ул кирәкмәгән юлга кирип китү куркынычы юк булсаң. Юк. Ул үз акылы белән эшләде. Менә без аны олысын 3 яшьтә Алмачуар чыкты бит инде, Алмачуар спектакле. Һәм без анда кичкенәсен бирдек инде, бирделәр аңа роль. Кичкенә генә ат һәм кичкенә генә малай уйнарга. Ул чыкты, уйный, төзәтәбез, нитәбез. Шуннан соң ул безнең бик матур хәзер театрда бара Туфан абыйның иң матур әсәрләренең берсе дип әйтәген, аның бөтен әсәрләре яхшы, искиткеч, бик шәхес һәм драма әсәрләре, анда язучылар әле бик сирәк. Һәм менә аның нигез ташлары спектакль. Шунда безнең улыбыз, улысы уйнады инде 8-9 яшьтә. Һәм ул аны тантана премиясе дә алды бит инде беләсездер. Һәм без аны төзәтә торган идек. Ул кирләнәдер, ул нитәдер, шундый үзенчә нитәсе килә, күрәсе килә бит инде образны. Менә шуннан соң барып үзенчә эшләде анда образны. Ул саксофонда да уйнап аладыр инде, сикереп тә аладыр инде, гимнастикага йөргәч. Шулай итеп, шулай эшләде ул. Менә без анда кайвакыт әйтәләр инде, ул миңа да әйтә инде, төзәтәбез дә, юк, кирәкми икән балаларны төзәтергә. Ул үз юлы бар аның. Һәр нәрсә. Аннары соң көчләп музыкант, әйтик, көчләп биюче, менә андый нәрсәләр ясатырга ярамый. Бала үзе сайларга тиеш дип уйлыйм, шәхси фикер үзем. Сез инде үзегез зур ишле гаиләдә үскәч, күп балалы ата булырга хыялландыгызмы кичкенәдән үк? Менә бик кызыклы сорау. Әлбәттә, менә мин кайвакыт безгә инде менә артистларга төрле ничек әйтим, иңгәмәләр корып, журналистлар белән аралашырга туры килә. Бөтенесе әйтә инде, 3 бала, артистлар арасында 3 бала диләр. Әйтерсең шул 20 бала. Ул бит инде ничек әйтәләр әле 2 бала, 1 бала ул юк бала. Ансы бар бит әнә. Аның күргәне шул 1 баладан да күрә. Күрмәгәнне 10 баладан да күрмәй. Менә ни әйтә торганы безнең сезнең әлбәттә әни әйтәдер, бер-берегезне үзегез үстердегез. Сез үзегез шунда тәгәрәшеп үстегез, апагызга әйтегез рәхмәт, абыйгызга әйтегез рәхмәт дип дөрес әйткән инде ул. Менә хәзер безнең дә олысы вакыты булганда инде ул вакыт ул да шул безнең издән китте бит инде. Шул артистлыкка укып йөри, шулай ук үзе сайлады инде 2нче курста укый. Вакыты булганда әнисен дә, сеңлесен дә абҗәйт иттерми инде, ул киңәшләр бирә, тәрбияли, катырак та тора кайвакыт, төрле вакыт була. Монысы бар бит. Энесе белән сеңлесенә үрнәк абый инде димәк. Хәзер без бик рәхәт, бик яхшы заманда яшибез. Хәзер чагы күзәтеп торсаң, бар нәрсә дә бар. Рәхәтләнеп яшисе, тәм гаиләләребезнең, балаларыбызның рәхәтен күреп яшисе генә яшисе бит. Әлеге заманнардан бик авыр булган бит. Юклык заманы. Әни әйтә торган исем, энеләрем чыгып ширә машиналар иде дип, менә шундый сүзләр әйтәдер. Хәзер бар нәрсә, ризык та бар, рәхәтлеккә шири алмый. Кеше. Рәхәтлеккә. Димәк, сезнең киңәш шөкер кылып яшәргә. Шөкер кылып, әлбәттә, шөкер кылып. Менә бер шундый хәзерге гаиләләргә минем үз фикерем менә сабырлык җитми. Сабыр төбе сары алтын диләр. Менә кайвакыт статистикаларны карыйбыз бит, элекке заманнарны, хәзерге заман күбрәк менә шушы сабырлык җитми, аерылышулар бик күп инде, йөрәк әрни андый нәрсәгә. Чөнки шул рәхәтлеккә шири алмыйлардыр инде күрәсең. Әзергә бәзер бөтен нәрсә шулай бит, яшьләрнең ата-ана әзерләп бирә, фатирында, машинасын да алып бирә. Стимул да калмый күп. Икәү бергә тырышырга. Шаккаттан менә барыбер нәрсә дисәк тә бит инде ул гаиләгенең ныклыгы, гаиләнең сакланып калуы ир кешедә. Шулай дисезме? Гадәттә хатын-кыз диләр. Юк, килешми менә ир кешедә. Ир кеше гаиләне тотарга тиеш. Гаиләнең баш шуңа күрә бит ни кан әйтмиләр, баш белән муен турында. Гадәттә,
Ничек дип әйтәгәндә, әгәр дә гаилә таркала икән, димәк, ир кеше гаепле. Ике якта түгел дисез. Ике якта әлбәттә әйтергә мөмкин инде, хатын-кыз да гаепле, икесендә дә гаеп булган тегесе мисал юк. Димәк, ир кеше үз Вазифаларын үтәп бетерә алмаган. Ничек кенә әйтсәк тә, барыбер минем үз шәхси үз фикерем менә ир кеше гаепле бөтен нәрсәгә. Чөнки Ират буларак сездән бу фикерне ишетү бик кызык бит әле Илнар абый. нишләп? Белмим, гадәттә менә Ират хатын-кызны гаепле, хатын-кыз Иратны гаепле. Юк. Белмим, бәлкем ул безне шулай тәрбияләгәннәрдер ул. Менә безнең әни әйтә торган, менә берәү булырга тиеш, үз диненнән булырга тиеш, һәм инде шул белән яшәргә тиеш. Һәм бүтән булырга тиеш түгел дип әйтә торган, ягъни. Мен онытмыйм, истә калдырдым, менә һаман да шул. Һәм инде гаиләнең ныклыгы, әлбәттә, ир кешедә. Хатын-кыз, хәзер менә икегә бүлгәч бит инде ул бетә. Хатын-кыз үзенчә нитә башлый, ул гаепли, ир кеше аны гаепли. Менә шуна китә инде. Ни өчен менә элекке заманнарда шулар әзрәк булган? Ни өчен? Менә бу бик гади җавап. Сабырлыктан кайтабыз. Сабыр итсә, барсыдан нык. Түзгән бит, менә ир кеше элекке заманнарда хәтерлисең, уларны шундый каты да куллы булганнар, нишләмәгәннәр, аякларында жуганнар хатын-кызлар Иратның. Ул 30-40 яшьтә түргә менеп утырган инде ул. Мин әйтмим теге. Дөрес булганмы соң ул, Илнар абый? Ничек без хатын-кыз бит инде монда ни кебек кенә. Йорт ни Бер кебек кенә. кызыклы хәл искә төште бер вакыт, менә шулай мәҗлестәме, концерттамы 40 ничә ел бергә яшәгән гаилә парына сорау бирдем. Әйтәм, ничек яшәп булган шулай, ничек узак гомер, әйтәм, шулай сорау бирдем. Шуннан соң хатыны апа дип әйтәгәндә, хатыны әби дип әйтсәк тә була инде. Ни ди, шулай матурын әйтеп, сабыр иттек ди. Сабыр. Шуннан соң иптәшенә бирәм инде, бабайга әйтәм, ничек. Ул нәрсә ди? Ой, түздем инде, түздем дип. Ул ни ди, сабыр. Әби истәп куйды. Улым, без беләсеңме ди. Менә ачуыбыз чыкканда ди урамга чыгып китәде ди. И шуннан соң бабай истәп куйды. Менә шул 40 ел гомернең 20 елы урамда узды. Бу инде мәзәк булып безнең тормышта, безнең уже ничек дип әйтгәндә мәзәк киреп калды ул. Без аны инде утревенно арттырып та сөйлибездер бәлкем. Но дөрес менә шулай булган заманнарда. Сабыр. Менә сез Лилия апаны бик мактап сөйлисез, балаларын да тәрбияли дисез, училищеда да укыта, институтта да укыта. Шулай итеп, нәтиҗә чыгарыйк әле. Хатын-кыз булу авырмы, Илнар абый? Ничек үгез? Бу Мәшәкате күп бит инде хатын-кызның. Юкка гына әйтмиләр бит инде, тавык та чүпләп бетерә алмаслык мәшәкате бар аның. Хатын-кыз өчен, хатын-кыз булу җиңел түгел. Хатын-кыз өчен булу җиңел түгел. Ләкин хатын-кызны әйткәнемчә, мин баяда әйткәнем бит инде, ярата белергә, хөрмәтле белергә кирәк. Хатын-кызның аның эше күренми. Ансы да дөрес. Ул бит менә хатын-кызның шушы дөньяга яңа сулыш, яңа йөрәк тибеше китергән хатын-кызга мин һәрберсенә һәйкәл куйырым. Мосын да күпертеп әйтәм. Ну, шулай бит. Ул бит бала кайту, ул бит җиңел күренеш түгел. Шулай бит. Ул бит дөньяга матур бүләк, менә шундый бала тавышы, ул бит инде аны менә балалар үсеп беткәч, кайвакыт әйтеп куям инде, әйтәм, кайтыйк әле тагын бер. Ныклар дип сөйләшәбез иннарсын. Менә хатын-кыз шуннан да менә ират кеше, менә гаилә өчен җаваплы була ул. Гаиләне таркатмый, ачкыч табарга тиеш. Гаиләнең җылы хатын-кыз, ансы инде аның барыбыз да беләбез. Һәм инде ул хатын-кызны булу авырмы дип, авыр инде, ул бит пешерергә дә кирәк, җуарга да кирәк, тәрбияләргә дә кирәк, барсын да. Ләкин монда инде терәк ират. Аны инде яшер матур түгел, ират булыша, ярдәм итәргә тиеш. Сезнең ярдәм белән без бөтенсен дә Алла бирсә җиренә җиткәргә тырышабыз. Рәхмәт. Шундай бер ишеткәнегез бармы? Җәннәткә иң беренче хатын-кыз керә икән, ират түгел. Ишеткәнегез бар идеме шундый? Ишеткәнем бар. Җәннәткә дөрес, хатын-кызга җәннәткә керү җиңелрәк. Ничек? Хатын-кыз
ул иратны тыңларга тиеш. Демәк, Ират әле хатынының гөнаһлары өчен дә җаваплы, шулай бит? Әйдәгез, без җәннәт темасына күчкәнбез икән. Шушы теманы ачыклау өчен бер сәхифәдә тукталыйк, бераздан дәвам итәрбез. Bismillahirrahmanirrahim. Cennet degan so'zning ma'nosi ul baqsha deganni anglatadi. Bizda da tatar xalqында cennet baqshasi kibak deb сөйләшәләр бит. Bu baqsha degan so'zdan alinganda инде. Нинди бақшалар? Бақшаларны бит инде төрлечә күз алдына китерәләр. Бақша булырга мөмкин теге үсемлекләр белән, ниндидер бер яшелчәләр белән, һәм башкалар бизәлгән бик матур анда агачлар. Менә бу үзенә күрә бақша, сулар агып тора. Менә бу менә дигән бақша. Керәсең дә, шуннан да монда салкынча, агачлар, яшелчәләр, ризыклар, тәмле-тәмле, төрле сулар ага. Кеше монда кергәч, менә җан тынычлыгы таба башлый. Менә шуңа күрә Аллаһ Тәгалә җәннәтне җәннәт дип атаган да инде. Үзенә күрә бер ял итә торган, рухи һәм тән яктан кеше ял итә. Бу дөнья, диде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям, мусульман өчен төрмә диде, кафир өчен җәннәт диде. Чөнки кафир бу дөньяда бөтен кайфын, сафасын кырып, тегендә барып җәһәннәмгә китә инде ул. Анда җәһәннәмгә баргач, бу дөньяда рәхәт булган икән дип әйтә икән. Әмма ләкин мусульман кешесе бу дөньяда бераз газапланып, ичми ул бүген, тартмый ул бүген, иртәгә ул бүген гулят итмәй инде ул, бүген урламый, таламый, дөрес яши. Менә бу дөрес яшәүләре әлбәттә дөньяви яктан әлбәттә аңа бераз авыррактыр. Урлаган кешегә караганда. Урлаган кеше бит нәңә нәрсә? Bütün җирдән дә урлап, bütün җиргә барала, акчасын түгала, һәм башкалар. Зинасында кыла ул, кешене дә талый ул, рәнҗитә дә ул. Аңа рәхәт. Аңа bütün яктан да ишекләр ачык бу дөньяда. Аллаһ Тәгалә үзе ача инде аны. Әмма Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Без теләгәнчә генә була ди. Ул гел андый мәсьәлә, ягъни гел алайтырып кеше яши алмый. Аллаһ Тәгалә бер вакыт бирә, ул китә бу дөньядан. Biz аңа җәннәтне оештырабыз үзенә күрә ди. Теге дөньяга китә икән ди. Анда инде җәһәннәм көтә аны ди. Анда тагын да катырак, тагын да куркынычрак була ди. Анда баргач, монда җәннәттә булганмы икән дип әйтә. Шуңа күрә кафир өчен, имансыз бәндә өчен бу дөнья ул җәннәт. Әмма мусульман кешесе менә шушындый нәрсәләрдән аерылып, нәфесен тыеп, харам ризыктан тыелып, аракысыннан тыелып, кайф сафадан тыелып, дөнья ләззәтеннән тыелып, авырдыр бәлки. Сүздә юк. Әмма ләкин иманга килгән кешегә авыр түгел ул бердә. Чөнки әгәр дә бу дөньяда да үзенең бер җәннәте бар. Кеше шунда кирсә, теге җәннәткә керә инде. Нинди җәннәт ул? Иман ләззәтен татый башласа, намазның рәхәтлеген татый башласа, мәчеткә йөргә ярата башласа, балаларына мехрибанлы була башласа, әти-әниләренә мәрхәмәтле була башласа, менә бу иманның дәрәҗәсен күтәрә. Һәм инде әйтергә кирәк, Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә бу кешегә дөньяда ук җәннәтен ача инде. Ул рәхәтлектә яши, җан тыныч. Кеше бүтән яктан да менә ләззәтен татып яшәргә мөмкин. Тән ягыннан. Ләкин менә монда бернинди рәхәте юк, бернинди тынычлыгы юк, бернинди менә җай таба алмый үзенең тормышында. Аллаһ Тәгалә әйтә бит: "Ва ман а'рада ан зикри фа инна лаху ма'ишатан данка." Әгәр дә минем зикремнән ерак булсагыз, мин сезнең тормышыгызны ай-хай авыр айтачакмын диде. Бик авыр булачак ул тормыш. Һәм бу кешене кыямәт көнендә ва нахшуруhu yawmal qiyamati a'ma суқыр итеп яратырбыз ди. Ягъни суқыр итеп кубартырбыз кире каберләреннән. Һәм бу кеше шаккатып әйтер: "Рабби лима хашартани a'ma." Раббым, ни өчен син мине суқыр итеп кубарттың? Вакад кунту басира, мин бит күрә торган идем. Ул әйтер, Аллаһ Тәгалә җавап итеп әйтер бу кешегә:
قال كذلك أتتك آياتنا سينادي منم آياتlarım kildi فنسيتها سين unuttun anın turunda dey. Сиңа benim bilgilerim, galametlerim, mucizalarım kildi. Sen qaramadın аңа, bırıldın, suqrıydın dey. Ve kezalike yevme tunsa. Hem bugün de Allah Teala seni de unutacak dey. Yani mında tege fizyologik yağında Allah Teala unutar degen söz tugel. Yani rahmetinden mahrum kalacak degen anlamda. Mana bu cennet meselesi gene. Nindi dereceleri var cennetin. Cennet alar 8 kat. Cehennem 7 kat. Cennet 8 kat. Cennetten soň Allah Teala'nın garşı bara, kursiyi bara. Cennet her bir katı üske mingen sayın tağında rahatrak dip. En büyük hayırlı cennet Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytadır idi. Firdevs cenneti di. Firdevs cennetin sırağız di. Cennetke kim kira ala? İmanlı, hayırlı amel kıluvchi, sabır bulgan, hem haqlıqqa indevchi, ahlaklı, terbiyeli, Allah'tan korkuşu, takva bende, Allah'ın birden bir itip kabul etuşu, Allah'a şirk getirmegen, Allah'a tengdaş getirmegen her bir mümin, Müslüman kişisi cennetke kira ala. Cennet nimetleri anda bir Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bana anlatkanda da olanı kurdu bit. Bilas mesele betedir. Cennette kus kurmagan, kulak işitmegen, akılga kirmegen narsalar var dey. Hatta yürek tıymagan narsa var dey. Onu gadi adam balasının akılı bilen anlatırlık tugel. Andağı bulgan bakşalar etteginde. Mesela anda hamir bulaşak dedi Allah Teala. Lakin o hamirin içkeş kişi isirmey. Anda Allah Teala ayta mimma yeştehun. Nerse tilise şunu birem dey. Kişi nerse uli şunda ok kelip çığa. Nerse uli şunda ok yanında kelip çığa. Mesela aşısı keleyken bir ettemli rizq. Ulap qana qoya Allah Teala şunu getirip qana qoya. Uliyken bir jirge barasım keledi. Anda transport bolmay, şunda ok elege ol. Kişi аңа muhtaç bolmay. Skorost bek zor bolayın anda. Yani agar da anın turunda sili başlasan cennet turunda Allah Teala Kur'an'da bir hesap ayetler hem kıssalar bizge sili. Allah Teala özü nasip etse kileşekte anın turunda da sileşiriz. Rahmet. Hürmetli tomoshachilar, hayırlı saatte topşıruğunda konakta İlnar Nizamiyev. İlnar abi, siz bitinde Yaş Tomoshachi teatrında işleysiz. Bir köp kine ekiyetler koyasız balalarga, tomoshachilar indi sizge balalarga kile degen söz tugel bu elbette. Onlar da kile dik mene şulay da balalar köbürek bitinde tomoshachilar arasında. Özüngizde balalık hissi tuyasızmı? Yugalı bitmedi mi әлі? Elbette. Nişegende tuymaysın. Mine min bek bexatli. Elbette men kichkineden şu elimine bizning mektebini bitirgenge neçe yıllıkka şıraшу була бит инде. Шунда шырашуда окутучулардан сұрады мен келіп. Ұмытылған бит инде мен міне. Неужели мен şu artist bulam deyip gitip bardım iken men kichkina vaqtda nechigirак edim men deyip okutuşansın. Sen kichkinadan artist bulam deyip aytding. Şulgana söz aytdilar adam. Men anladım men kichkinadan artist bulam deyip жүргенде инде. Sonra klasslarda xatirlayм, kichkina vaqtlarimda bek xatirlab bitirmeyim bit. Mine şu profesiyni alğaç men bek rahmatli elbette Şamil abi Bariyev. O menin şu profesiyni, şu artistlik yoluna terüşü en büyük şahslardan birisi deyip sana. Autofrağı jengil bolsun. Şamil abi Bariyev, Naciye Apay İhsanova elbette. İllar abi hayırlı sana gitsen bizim ustazlarımız büyük onlar için onlarını hemen büyük rahmetli. Hemen de tiyatrda bizim kadimle tiyatrımızın baş rejisörü Eryan Tayba Eyyupov. Hemen de men bexatli ne için tağın? Şu tiyatrda işlegen obrazlarım bilen bexat işlegen. Oynab deb aytmayman, yashagan obrazlarim bilan baxtli.
Ул кайбер кеше аны төшендә дә күрмидер. Уйнадым дип сөйләмим, уйныйм дип сөйләмим инде. Менә эшлим дип эшләгән образлар. Ул Юсуфлар. Кем ачан уйнар иде шулай бит. Юсуф, Алмачуар. Әле берничә ел элек кенә әле менә кая Чуваши якларына барып, фестивальдә 2 диплом алып кайттык. Шул Алмачуар белән. Әле ул чыкканнан ничә ел инде? 10 елдан артты. Әле шуның белән дә фестивальләрдә катнашып йөрибез. Шулай ук балалар спектакле, оллар спектаклеме ул? Яшь үсмерләргә уйныйсыңмы? Син сәхнәдә уйнаган образларыңны, тудырган образларың белән тамашачыга тагын да якынаясың, тагын да яшәрәсең. Бит бәрәхәтле бит, бәхетле бит. Балаларга уйнаганда үзең дә бала буласың шунда, алар белән дә уйнап аласың. Менә кайбер кеше бит әйтә, балалар спектакле дип былай карыйлар. Ул бит икеләтә җаваплы. Икеләтә рәхәт, җаваплы. Ул садикларга барып уйныйсыңмы син? Театрда уйныйсыңмы? Балалар рәхәтләнеп шунда синең белән көлешәләр. Алар бит синең белән бер тигез уйлыйлар, алар синең белән бергә яшиләр. Синең белән шатлана, синең белән киенә. Борчыла. Ничек итеп ышандырырга кирәк балаларны? Үзең булырга кирәк. Үзең ихласлык булырга тиеш. Ихласлык. Алар бит балалар гаиләдә дә һәм нидә дә театрда, сәхнәдә уйнаганда безнең гомумән өйдә дә театр, эштә дә театр, сездә дә шулдыр инде. Синдә дә шулдыр инде. Менә шулай бара инде ул тормыш. Безнең гел әйтәбез инде без аны гел интервьюлар, әңгәмәләр кырганда, журналистларга да әйтәбез. Безнең бөтен кайвакыт чыккан низахлар да шул театр аркасында. Театр дип яшисең инде. Менә шулай гомер уза да бара. Димәк, театр темасын өйгә дә алып кайтасыз инде, әйме? Сездә инде андый кагыйдә юк. Менә театрдан чыгып киттек, булды театр темасын онттык, өйдә инде гаилә дип кенә. Сез булмый. Аны инде балалар да ияләшеп китте инде хәзер. Алар да кушылышалармы инде, кушылалар шушы темага. Шул темага кирип китеп, гапләшеп та алабыз, сөйләшеп та алабыз. Алар карыйлар безне катнашкан фильмнарны, спектакльләрне. Шуннан соң тәнкыйтьләрме балалар сезне? Әти ышандырып бетерә алмады менә бу. Менә уртанчысы бик Айсылу бик ышанып, спектакльләрне, образларны карап, кайвакыт җылап та җибәрә, кайвакыт ярата да, каяк көнләшеп та ала. Әгәр дә мин башка апалар белән уйнаган берәр образлар булса инде, дип әйтеп ала инде. Зурысы тәнкыйтьне миңа үзем әйткәне юк, әнисенә әйткәнидер инде, я миңа әйткәне юк. Төпчеге инде аның карый шулай үзенчә профессор. Үзенчә фикере бар, кайвакыт әйтеп тә бетерми. Нормально гына дип әйтеп куя. Алайса театр тәнкыйтьчесе үсәдер бәлки. Алар безгә бик җитмиләр Татарстанда. Бәлки менә алар берсе бик ышанычлы, объектив фикер йөртүче театр тәнкыйтьчесе булыр. Кем белгән, менә аларның бит көннән-көн планнар үзгәреп тора. Әйе. Алар бүген шофер, иртәгә галим, аннан соң артист, космонавт китә. Шулай. Әле бу шуны әйтергә онытканмын. Менә шундай шатландым дип. Әллә белеп чакыргансыз, әллә мин белми чакыргансыздыр. Безнең бит әле менә инде котлаулар бик күп килә. Безнең бит менә Лилия белән 20 ел булды. 20 ел гаилә корып яшәүгә башлаганыбызга. Монда да канатланып килүем шул булды. Әйтәм менә шулай гомер уза икән менә. Уза да китә икән. Лилия апага да сәлам. Безнең котлауларны җиткерегез. Киләчәктә дә шулай тигезлектә яшәргә язсын Алла берсе, бер-берегезне хөрмәт итеп. Улыгыз Искәндәр бит инде үсеп җитте җигет булды дисез. Сез Искәндәрдә үзегезнең чалымнарын табасызмы? Бәлки менә шул яшьлек максимализмы нәрсәме менә бармы үзегезнең чаткылар? Бар. Әллә күбрәк әнисенә ошаганмы? Аны кем белгән инде менә кемгә ошатырга да. Аның миңа да ошаталар, кемгә дип. Юк, Характерга килгәндә алар бит гел үзгәреп тора. Менә хәзер аның җаваплылык дигән ягы килеп чыкты, җаваплылык. Менә шунысы сөймәгә. Җаваплылык аның хәзер. Театр училищесына өйрәтәләр инде, анда җаваплылыкка. Институтта. Институтта укыйм. Институтта. Ну, гомумән инде актерлык һөнәре инде бу бик җаваплы. Остазлары бит аның шул Айдар белән бик талантлы гына режиссер, Фәрит абый Бикшәнтаев, шул Алик дигән, алар анда тәрбия алып менә мин үзем дә шәкертләр укыткач Лилиядә без
актерлык салыгы дигәч тә без әле балаларны бит балалар дип әйтәм инде мин. Шәкертләрне дөньяда ничек үзеңне тотарга, ничек яшәргә әхлакый тәрбиядә бирергә тырышабыз. Ул бик кирәк. Чөнки кая вакыт менә яшьсмерләргә карыйсың, укып бетергән шәкертләргә карыйсың, менә кайберләре алып бетермәгәнме, менә ничектер тәрбия ягыннан күренеп тора. Үзләренең тотышлары, менә ул яктан мин сөйнеп, әле мин башлангыч кына менә шәкертләр белән Лилиягә таң сөйлим инде. Менә ничек курс студентлар чыгарды, аларга сөйнеп карыйм. Күбесе алар шундый дөрес тәрбия алганнар Лилия апасыннан, алар Лилия апа дип исәнләшеп, Лилия апа дип торалар. Һәм инде үзенә дә бик шатлыклы хәл, аны үзенең шәкертләре турында матур фикерләр ишетү, килеп менә Безнең театрда да эшлиләр бит, Лилия апаның шәкертләре, бик тырыш балалар. Менә шиләр бабай. Төрле театрларда. Менә шуңа әйтәм инде, шул турыда әйтәсем килгән. Шуннан да инде укытучылык һөнәре бит ул җиңел эш кенә түгел. Ул һөнәр бирүдән бигрәк бит әле аларны шәхес итеп, кеше итеп тәрбияләргә кирәк, иманлы, әхлаклы балалар итеп. Аны бит укып бетергәч, күпмедер вакыт узгач кына аңлый башлыйсың. Менә ничек авыр булган икән ул безнең укытучыларга дип, правильно? Безнең укыткан. Аларга бит җиңел булмаган. Рольләрегез күп дип сөйләштек, Илнар абый. Алар арасында кыен рольләр бармы? Менә бөтен рольләрдә җиңел чыкмый бит инде, билгеле. Кыен дип әйтмәсем. Мин образларга карыйм, менә эшләдең дә, чыктың да, яшәп шул образны тудырдың да, бетте дигән сүз түгел. Мин һәр вакыт балалар спектаклем ул, урта булмы, өлкәннәр спектаклем ул, мин һәрвакыт эзләнәм. Менә шундый Шамил абый әйтә торган менә роль образыңны уйлаганда, кичләрен уйлап, иртә белән уйлап, баш аша, фикер аша, менә барсында уйлап узырга кирәк. Дөрес әйтәләр ул. Менә мин шәкертләргә дә шул турыда әйтәм күп вакыт. Авыр образлар дип кая вакыт көтелмәгән, мин шәкерт вакытта булды ул. Көтелмәгән миңа бер образ биргәннәр иде. Анда мин шундый кекрәйеп, бөкрәйеп беткән, ниндидер бер мәйтәм нишләп миңа мондый образ бирделәр. Мин бит инде шул хәтлек ямсыз да түгел бит инде. Төз гәүдәле, узын буйлы, мине болай ямсыз диләр. Менә шуңа аптырыйдыр. Нишләп Нәҗип апа шундый образ бирде икән миңа? Ә бит андый образларын тагы да кызыграк тудырырга миңа калса? Дөрес. Менә шул образны тудырып, миңа анда каршылыклары да булды, име. Шуннан соң ул образларны тудыргач, менә күпмедер еллар узгач, теге уйларга туры килде бит инде ул. Менә улыбыз өйләнә, без аерышабыз да Әбүзәр. Анда җырлыйсың да, бийсең дә, нигә Водевильгә якын инде, име. Аннары соң башка төрле образлар бар инде. Галиябанда Исмагыйль, тискәре образ шулай бит инде. Уңай образлар да бар. Менә шушы образларны тудырганда, менә шәкерт вакытындагы менә шундый образлар тудырган булышты. Димәк, студент вакытта тапкан ниндидер төсләр, төсмерләр, алар хәзергә булышалар. Булышалар. Менә ул әлбәттә менә бик кирәк икән. Шундый шәкерт вакытта менә шундый образларда уйнау. Сынау үзеңне. Бик кирәк. Сез хәләл мәҗлесләрдә алып барасыз бит, Илнар абый. Мен кыскача гына шушы сорауга да тукталыйк. Рәхәтлек. Реклама. Реклама. Менә бик әйбәт. Инде менә ничә ел укыган вакытта без инде параллель рәвештә, ягъни теге ялгыш әйтәм, чөнки ул миңа карыйм начар нәрсә түгел, мәҗлесләр алып бару. Моның өчен бит бу ничек бу җиңел эш түгел, моның өчен осталык кирәк, тел байлыгы кирәк. Дөрес. Бик җаваплы. Ничек дип әйтәйин, шәкерт вакытта йөри башладык. Концертлар алып баручы булып инде һәм мәҗлесләр. Менә шусы сөендерә. Ничә күпмедер елдан соң инде ул бер ялгышмасам бер 20 ел элек әле ул хәләл мәҗлесләр әзи. Әзиде үзенчәлеклерәк буладыр. Хәзер Аллаһка шөкер әйме 100% алсак,
Гаилә безнең инде менә чакыралар, безне сөйнәбез 80-90% хәләл. Аның кайвакыт кияү кәләш утырган кияү кәләш 5 вакыт намазда булмаса да хәләл мәҗлес утыралар. Менә шунысы сөендерә. Алар тәүге беренче адымнарын шундый хәләл ризык белән башлыйлар дип әйтәсем килә. Ул бик дөрес. Бәрәкәтле тормыш булыр, Алла бирсә. Әлбәттә, моны һәм без инде мондый мәҗлесләргә шатланып, сөенеп барабыз. Лилия апа белән аралашып. Лилия да бара, мин дә барам. Һәм инде улыбыз буш булса, ул да бара. Һәм ул анда әле үзенчә музыка уен коралын, саксофоннарда да уйнап ала инде. Шундый мәҗлесләрдә шатланып катнашабыз. Һәм параллель рәвештә инде буш вакыт булса, чакыралар, концертлар алып барырга, концертларга йөрибез. Бу реклама. Менә шушы хәләл мәҗлесләр алып бару сезнең күңелегезгә нинди рәхәтлек тудырамы? Менә алар бит инде аерыла, һичшиксез, үзегез дә әйттегез. Башка мәҗлесләрдән. Нәрсәсе белән аерыла? Дөрес, менә хәләл мәҗлесләр дигәннән бик нәрсәсе белән аерыла. Ул бик үзенчәлек булса. Ул бик матур булса. Кайбер кешеләр әйтә инде, кайбер тамадала дип әйтәген димә киләләр дә. Безнең алып барганыбыз юк, без анда ничек алып барасын белмибез. Авырдыр инде ул, фәлән интегән инде дип әйтә башлыйлар. Аның без инде теге ничектер үзебез шуңа ачкыч таптык. Без инде анда күрсәтәбез хәләл мәҗлесләрдә үзебезнең гореф-гадәтләрне. Дини йолаларыбызны. Йолаларны күрсәтәбез. Спектакльдән күренешләр уйлап табып күрсәтәбез. Ир белән хатын отношенияларын күрсәтәбез. Менә шулай иттереп бәйләнеп бара ул. Әлбәттә, вәгазьләргә нигезләнеп, менә элекке заманнарда бит ул менә бер хәл искә төште. Элекке заманнарда никахларны да бит инде бик теге ничек дип әйтик, кайберләр әйтә, өлкән яшьтәге әбиләр әйтә, укымаганнар дип әйтеп куялар. Шулай бит инде. Но җаен тапканнар. Күп кенә авылларда барбер җаен тапканнар, никахка хәзрәтне каямса эзләп табып, менә ничектер эшләгәннәр. Ну, барбер курку булган инде ул, менә бер өлкән, бик өлкән яшьтәге әби сөйләгән иде. Безнең ди мәҗлескә ди никахыбызга мулланы чакырган иде. Таптык ди. Менә ләкин ул китеп барды ди. Менә китеп барды ди. Һәм нишләргә инде кемне чакырга ди? Аптырадык ди. Партийный работникны чакырдык ди. Килде ди. Белгән никахны укыды ди. Никахны укып бетергәч ди, өстәп куйды ди. Да здравствует Советский Союз, да здравствует Коммунистическая партия, да пусть живет наш товарищ Сталин дип ди. Шуның шикелле барыбер курку да булган. Ләкин менә шулай ул заманнарда. Диндә булган кеше барыбер диндә булып кала биргән инде. Яшерен генә булса да. Күңеле белән барыбер диндә булган ул. Шулай яшәгән алган. Шулай. Илнар абый, рәхмәт сезгә кызыклы әңгәмәгез өчен. Тагын күрешергә язсын, Алла бирсә. Мин сездән бик күп файдалы мәгълүмат алдым. Ата-ана буларак та, тамашачыларыбызга да кызык булгандыр дип ышанабыз. Рәхмәт сезгә килгәнегез өчен. Рәхмәт. Киләбез, чакырган җиргә ничек бармыйсың? Рәхмәт. Хозур тыгына карагыз, бездән аерылмагыз. Хөрмәтле тамашачылар, бүген бездә кунакта Татарстанның атказанган артисты Илнар Низамиев булды. Исән сау булыгыз, тагын күрешербез, Алла бирсә.